Чираттагы хадис 575 нче хадис ган Әби Мунәйб. Әбу Мунәйб хәбәр итә, кала раа ибн Гумар фата кад атала салата ва атнаба. Бер вакыт Ибн Гумар бер баланың намаз укуын күрә. Бер кешенең, бер яшь егетнең намаз укуын күрә. Һәм бу егет намазын озак иттереп, озын иттереп укый, ягъни басып торганда озак иттереп басып тора. Факал, шунда Ибн Гумар әйтә, Әйюкум ягрифу хаза? Кем бу кешене белә ди? Факаля раджулун ана агрифуху. Шунда бер кеше әйтә, мин бу кешене беләм ди. Факаля амма инни лау гарафтуху ла амартуху би касрати рукуги ва суджуд. Шунда Ибн Гумар әйтә, әгәр мин бу кешене белгән булсам, мин аңа күбрәк э, руку, күбрәк сәҗдә әмер итәр идем ди. Фәинни сәмигъту Расулаллах, шунда мин Аллаһның илчесен саллаллаһу алейхи ва саллям болай дип әйткән ишеттем. Иннәл габда иза кама иля салати утия би зунубихи куллихи ва фавудиат аля атикайхи. Кеше Аллаһның колы адәм баласы намазга басканнан соң аның гөнаһларын алып киләләр. Ул кылган гөнаһларны алып килеп, аның ике иңбашына шушы гөнаһларны куялар. Фәкулләмә ракага ау сәҗәдә тәсәкатат ганху. Һәм бу кеше намазында руку, сәҗдә кылган саен аның шушы иңбашына кылган, куйган намазлары кая китә? Коела. Аның иң башына куелган гөнаһлары коела. Шуңа күрә Ибн Гумар әйтә, әгәр бу җегетнең озак иттереп намазда басып торганын күргәннән соң, мин бу кеше, мин әгәр аны белсәм ди, күбрәк, ягъни әзрәк басып торып, күбрәк руку, күбрәк сәҗдә кылырга әмер итәр идем ди. Күбрәк руку, күбрәк сәҗдә кылырга әмер итәр идем ди, чөнки руку һәм сәҗдә вакытында гөнаһлар кыела. Шулай ук чиратта хадис 589 хадис ган Сәлман әл-Фариси. Сәлман әл-Фариси хәбәр итә, радияллаһу анху кала кала Расулуллахи саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе хәбәр итә, иннас иннал әйткән иннал муслима юсалли ва хатаяху марфуатун гала расихи. Чынлыкта мөселман кеше намаз укыганда аның гөнаһлары аның баш өстендә. Фәкүлләмә сәҗәдә тәхатәт ганху. Һәм бу кеше сәҗдә кылган саен аның баш өстендәге гөнаһлары кыела. Фәюфригу минәс салатихи ва кад тәхатәт хатаяху. Һәм бу кеше намазыннан киткәндә гөнаһлары коелып беткән була. Гөнаһлары коелып беткән була, ягъни бу кеше намаздан гөнаһсыз чиста килеш китә. Шуңа күрә бу намаз, бу хәдистә намаз укуның фазыйләте. Бу хәдистә намаз укуның фазыйләте, әлбәттә инде, э, без шулай гөнаһлар кыйла дигәндә монда нин намаз турында сүз бара? Нин намаз турында сүз бара монда? Монда бара пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры китереп, ягъни пәйгамбәребез укыган сыман укыган намаз турында сүз бара. Бүген бүген без күргән тавык әтәч җим чукыган шикелле укыган намаз турында сүз бармый монда. Аллаһу әгъләм, монда әле бу шушы рәвештә укылган намазның кабул кылуында бик зур сорау бар. Чөнки әгәр э, намазның бер генә әркәне дә үтәлмәсә, бу намаз кабул кылынмый. Бу намаз дөрес түгел. Шуңа күрә тавык, әтәч, җим чукыган шикелле укыган намаз турында монда сүз бармый. Шуңа күрә син әгәр намазга бастың икән, шушы хәдисләрне искә төшерә кирәк. Рукугка киттең икән, ашыкма. Күбрәк Аллаһны искә ал. Субхана раббиял газим. Субхана раббиял газим. Субхана раббиял газим. Шул вакытта синең син басып торган саен иң башына син кылган гөнаһларың коелып агыла җиргә. Сәҗдәгә киттең икән, ашыкма. Субхана раббиял әгъла. Кабатла бу сүзләрне. Э, башка сөннәттә килгән зикерләрне укы. Аллаһтан гафу сора. Син сәҗдәдә торган саен синең эшләгән гөнаһларың кыела, хәтта кеше намаздан нам, гөнаһсыз, гөнаһлары кыелып беткән рәвештә э, китә. Аллаһу әгъләм.